Казанда республиканың сәламәтлек саклау министры отказанган табиб Марат Садыковны соңгы юлга озаттылар. Аның турында шын профессионал, сәләтле җитәкче һәм идарәче, һәр вакыт барысына да ярдәм итәргә омтылган яхшы күңелле кеше буларак искә төшерәләр. Әлеге залда ул күптән түгел сәламәтлек саклау министрлыгы эшчәнлегенә еллык йомгак ясаган иде. Инде зал тулы халык, аның гаиләсе, хөкүмәт җитәкчеләре, хезмәттәшләре, якыннары Марат Садыковның тормыш баскычларын барлый. В период пандемии одни из первых пациентов, которые поступили, были в Казани. И фактически с первого дня в ежедневном режиме мы с ним находились на связи. Он давал советы, мы делились знаниями. Марат Садыковның киңәшләрен әле кайта сагынырбыз, чөнки алар төпле һәм хәлиткеч иде дип искә ала хезмәттәшләре. Аңар үзем мин бик рәхмәтле безнең табибларны, безнең медицина алдагы баручыларны бөтенесен саклап, алга алып барып, бөтен безгә сабырлык булган. Ул соңгы сулышына кадәр Гиппократ антына тугры калган ышанычлы белгеч иде. Бу барыбыз өчен дә бик зур көтелмәгән югалту. Маратны мәңге истә тотабыз, аның эшләгән эшләре. Менә мондагы бинадагы килгән кешеләр әле кемнәрдер килә алмаган. Ул күрсәтеп тора, нинди җегет булды ул, нәрсә Татарстанның шулай күренекле җегете күп үзенең хезмәтен куйган. Без ниятлибез, язмыш иярле. Кискинәт арабыздан мәңгелеккә китеп барган Марат Садыковның да ниятләре, чынга ашырасы максатлары бик күп иде. Сүз дә юк. Барыбыз да кайгырабыз, бу кайгыны уртаклашабыз. Нишлисең инде? Шулай килеп чыкты. Мәңге истә калырсың. Умумән бу еллар алар онытыла торган еллар түгел. Гади табибтан министр булганчыга кадәр, аннан соң да кемнәр белән генә юллары кисешмәгән Марат Садыковның. Барысы да аны ачык йөзле, аз сөйләшеп, күп эшли торганнардан дип искә ала. Ул аерылып торылды үзенең гадилеге белән, үзенең ишкерсезлеге белән, үзенең һәр вакытта кешеләргә ярдәм итәргә әзер торуы белән. Менә вакытның, тәүлекнең кайсы сәгатендә шалтыратма, шул вакытта ул алды. Шул вакытта ул ярдәм итте. Biz аны белән шулай рәхәт эшләдек. Ул яшьрәк булса да, шул кадәр бик җайлы иде аны белән киңәшергә. Тумышы белән Марат Садыков буадан район башлыгы Ранис Камардинов аның туган ягы белән кызыксынып торуын, ярдәм кирәкмиме дип гел сорашып, белешеп торуын, якташлары да аларның атаклы табиблар нәселе белән горурлануы турында сөйләде. Марат Садыковның әтисен дә сәламәтлек саклауның легендасы дип йөртәләр. Ул Казандагы якташлык җәмгыятенә нигез салучыларның берсе. Бер көн элек бер туган көне белән катнашдык. Яш, матур, менә әйттем дә әле Марат яшәреп киткәнсең дип, безне каршы алып сөйләшеп, һәм инде сүз куештык, менә бу еллардан соң яңадан бер очрашып, сөйләшеп утырыйк әле дип әйттеләр, якташлар белән без барып катнаган идек, шулай итеп аерылыштык. Һәм шушы фаҗигале хәбәр килгәч, без барыбыз да тетрәндек. Марат Садыков һәр ауруның язмышы белән кызыксынган табиб та булган. Ринат Харис фикеренчә, табиблар Әбүгалисина гыйльмен дәвасына тоташтыра белүчеләр. Реанимация поэмасы язылуда Марат Садыковның да этәргече бар. Мин мәсәлән онларга турыдан-туры бер качанда мөрәҗәгать иткән булмады. Әмма ләкин мин 2 мәртәбә менә соңгы елларда бик каты авырдым. Һәм мин мөрәҗәгать итмәсәм дә, ул һәр көн сайын үзенең кешеләре аша минем сәламәтлегем турында белешеп торды һәм мине кайгыртып торды. Марат Садыков табиб ярдәменә мохтаҗ булучыларны кайда күрсә, шунда ярдәм иткән. Самолетта очканда да, юлда очратса да, үз һөнәренә бирелгәнлеге, яратуы күпме кешенең гомерен саклап калган. Без барыбыз да аңа рәхмәтле. Мөршидә Җихан, Эльмира Җәләева, Ринат Сахипгәрәев, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.